Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хисматуллина, исәнмесез? Инвалид шәһәрдәш йорты янынан ерак китә алмый, чөнки коляска белән төшү урынына машиналар куялар. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. 58-нче комплекста люминесцент лампаларны чүплек янына ташлаганнар, төркемешле көнкүреш калдыкларын кая ташларга. Электр приводлы инвалид коляскасы бар, тик аны куллану гына мөмкин түгел. Чаллы-ТВның Кайдар элемтә телефонына шәһәрдәшләребез шулай дип мөрәҗәгать итте. Мусиннар гаиләсе 41-03 йортында яши. Ринат беренче төркем инвалид, ул үзе йөри алмый, авырлык белән генә сөйләшә. Әтиян исә әйтүенчә, электр приводлы коляска алгач мөмкинлекләр күбәер дигән булганнар, тик аннан файдалану еш кына мөмкин булмаслык хәлгә әйләнә диалар. Чөнки тротуарда коляска өчен төшү урыны ясалган җирдә иртә-кич машиналар куялар. Ләйсән Ханова дәвам итә. Ринат Мусинга электр приводлы коляска белән төшеп йөрү өчен урын бу. Аны узган ел ясаганнар. Әнисе Нәкыя ханым юлдагы чокырны ямаучыларга мөрәҗәгать иткән булган. Күреп алдым да сорадым инде аларга ясагыз дип. Алар ясадылар шуны. Мәхәллә булгандыр, белмәмсез. Алар тиңдә пандус ясадылар. Шул вакытта мин дә күреп алдым аларны ясаганны. Файдасы бар иде инде. Файдасы бар, конечно, бар. Чем кругом бәйләнеп биргәнчә, монда әйбәтлек төшәбез дә. Ринат колясканы яңагы белән идарә итеп йөртә. Әтисе Фәргать абый шулай көйләп биргән. Зарядкасы 4 сәгатькә җитә. Теләгән урынга бара алырбыз дип өметләнгән идек. Булмады дип күрсенә Мусиннар. Колясканы төшерергә юлга төшерә алмыйбыз, потому что ул җиргә машиналар куялар. Машина куйсалар, без төшерә алмыйбыз. Кешеләр белән сөйләштек, шоферлар белән дә сөйләштек. Алар койсы белә, койсы аңлый, койсы бердән итми. Игътибар итми. Да, игътибар итми. Сәламәт кеше өчен йортыннан чыгу, урам буенча атлап йөрү бернинди мәшәкать тә тудырмый. Ләкин физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен бу зур проблемага әйләнә. Һәм еш кына без кеше хәленә керә белү дигән нәрсә хакында онытып җибәрәбез. Шәһәрдәшләр машиналарын колясканың юлга төшә торган урынына куймасыннар иде ди Мусиннар. Әлеге урынга махсус билге урнаштырылса, бәлки проблема хәл ителер дип өметләнә алар. Юристлардан алынган мәгълүматкә караганда, билгене урнаштыру өчен иң элек ЮХИДИ идарәсенә гариза белән мөрәҗәгать итү кирәк. Шулай ук идарә итү компаниясенә дә заявка биргә була. Ә инде тиеш булмаган урынга машина куючылар турында участок инспекторына яки ЮХИДИ идарәсенә хәбәр итәргә халык контроле порталына язарга мөмкин. Әлегә Мусиннар бер кайда мөрәҗәгать итмәгән. Алар шәһәрдәшләрнең үтенечләренә колак салырына өметләнә. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, яңалыклар. 6 майдан профилактик медицина тикшерүенең яңартылган тәртибе гамәлгә керде. Аның нигезендә хәзер 40 яшьтән узган кешеләр диспансеризацияны ел сайын уза ала. Моннан тыш аларга онкология авыруларын иртәрәк ачыклау максаты белән скринингларда үткәреләчәк. 18 яшьтән 39 яшькә кадәрге россиялеләр өчен диспансеризация лекечә 3 елга бер тапкыр кала. Татарстанда көзге культуралар вазгыятына бәйле рәвештә гадәттән тыш хәл режимы кертелде. Рөстәм Миңнеханов 2 майда тиешле күрсәтмәгә кул куйды. Документта әлеге режим азык-төлек иминлегенә куркыныч янауны бетерү максатларында кертелә диелгән. Гадәттән тыш хәл республиканың 43 муниципаль районы территориясендә аерым күрсәтмә бирелгәнчегә кадәр кертелде. Район җитәкчеләре һәм республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы җитәкчелеге гадәттән тыш хәл нәтиҗәләрен бетерү буенча чаралар күрергә тиеш. Татарстанда көзге культуралар 120 000 гектардан артык мәйданда һәлак булган. Гомумән алганда чәчүлекләрнең яртысыннан артыгы җитди зыян күргән. Моннан килгән акчалата зыян күләме 1,5 миллиард сум тәшкил итә. Объем работ прибавляет проблемной площади озимых культур, которые предстоит пересеять. К сожалению, их состояние не улучшается, наоборот, становится только хуже. Погода для них на самом деле была критичной, и гидромедцентр подтвердил наступление опасного явления. 58-12 йортында яшәүчеләр контейнерда тере көмешле лампалар тапканнар. Люминесцент лампаларны гадәти шу белән ташларга ярамаганлыгын күбесе белә. Шуңа да шәһәрдәшләр үз сәламәтлекләре турында борчыла. Мондай чиракта кая мөрәҗәгать итәргә безнең сюжетта. Кулланылган люминесцент лампалар беренче класслы куркыныч калдыкларга кертелә. Шуңа күрә аларны чүп савытына ташларга ярамый. Әмма шәһәрдәшләр моңа җитди карамый. 58-12 йорт янындагы контейнерга ташланган лампалардагы тере көмеш парлары сулыш юлларына эләгеп, организмны агуларга мөмкин. Чүп ташу машинасы шоферы сүзләренә караганда, люминесцент лампаларны алар җыймый.
Конечно, прежде чем загрузить бункер, мы просматриваем сверху, что видно. И если видим, что там какие-то лампы или те предметы, которые собираются отдельно, мы их оставляем рядом с бункером, и уже управляющая компания сами решает вопрос, как дальше с этим быть. Үзәк идарә итү компаниясында безгә люминесцент лампаларны махсус контейнерларга алып килергә мөмкин дип аңлаттылар. Алар Үзәк, Челныстрой ремонт һәм электротехниклар идарә итүче оешмаларының офисларында, шулай ук Эссен, Мегастрой гипермаркетлар янында урнаштырылган. Бу очракта куркыныч табылдыкны урнаштыру мәсьәләсен коммуналчыларга шишәргә туры килде. Мы позвонили в коммунхоз, они вывезли. Получается мусор, а оттуда дворник убрал эти лампы, привезут сейчас сюда. Әлегә шәһәрдә мондый контейнерлар саны унау гына, бирегә шулай ук төрекмешле градусник һәм кулланылган батарейкаларда ташларга мөмкин. Гүзәл Габдуллина, Валерия Новожилова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Җиңүнең 74 еллыгына багышланган бәйрәм чараларына әзерлек бара. Ватан-ана мемориалы янында парад репетициясе уза. Шул сәбәпле Муса Җәлил проспекты буенча хәрәкәт шикләнәчәк. 7-8 майда көндезге 2-дән кичке 5-кә кадәр Муса Җәлил проспекты буенча Үзәк урамыннан Батынчык урамына кадәр участокта транспорт чараларына юл ябык була. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 8 майда сәхәр 1 сәгать 33 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачуын 9 сәгать 21 минутта башлана. Ураза тотуның төп шартларының берсе ниятләү, ниятсез тотылган ураза кабул булмый. Моның өчен иң яхшы вакыт сәхәр ашаганнан соң. Ураза тотучы телене ялганнан, гайбәттән, әдәпсез һәм ямсыз сүзләрдән сакларга тиеш. Вакытын күбрәк Коръән укуга, тәүбә итүгә, дуга укуга багышласа файдалы. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. 7 май радио көне шулыңайдан радио өлкәсендә эшләүче барлык коллегаларыбызны бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Бу көнне 1895 елда физик Александр Попов беренче тапкыр радио элемтә сеансын уздыра. Заманалар үзгәрә, техник мөмкинлекләр арта бара. Әмма кеше барыбер радиодан аерылмый. Аны машинада барганда, эш арасында, ял иткәндә тыңлыйлар, радио аша якыннарын бәйрәмнәр белән котлыйлар, төрле бәйгеләрдә катнашалар, яңа җырлар белән танышалар, соңгы яңалыкларны ишетәләр. Мин исә барлык коллегаларымны әлеге һөнәри бәйрәмнәр белән тәбрик итәм. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Мечтаете о собственном доме в Сосновом Бору на берегу Камы? Земельные участки с коммуникациями в Тарловке. Каждому покупателю в апреле проект дома в подарок. Беспроцентная рассрочка от застройщика.